Бик матур бер җәйге көн. Өстәл янында бер сабый ян. Тәрәзә карашысында иртәгә дәресен карый. Син күңел берлән укый ул, кат-кат әйтеп һәр сүзен. Бик азак шунда утырды, берде алмастан күзен. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. И, сабый, әйдә тышка, ташла дәрсен күңлен ач. Җитә бик күп тырыштың, тарма бер, җиртә һаман. Чикче тышка, нинди якты, нинди шәп уйнар заман. Бу кояшның сүзенә каршы җавабында була: Тукта, сабырым, уйнамым, уйнасаңдыр сен кала, көн азан өч. Ул уйнын мин һаман вакытын табам. Чыкмамын тышкаңга, булмыйча бетсен тамам. Ул шулай дип кимчелек берми укырга дәртенә. Бик хаты ихлас белән чынлап ябышты дәрсенә. Әйтерендә шул заман сәри батакта сындыгач, ул да шул бер сүзне сайрый. Әйдә тышка, күңел ач, җитте бик күп тырыштың, тарма бер җидә һаман. Чикче тышка, нинди хәбе, нинди шәп уйнар заман. Сантугачка каршыга бергән җавабында бала: Юк сөекле сандугачым, уйнасаңдыр сен кала, туктале, бедзен дәрес, айтмасам да уйнарым. Син дә сайрасып матурлап, мин авазың тыңларым. Ул шулай дип һич зарар бирми, укырга дөртенә. Бик каты ихлас белә. Чынлап хәрештә дәрсенә. Шул вакытта өй түрендә бакчада бер алмагач чакыра тышка сабыйны. Әйдә тышка, күңлен ач, бик күңелсез дәрсенә эштә утырма һәрвакыт. Әйдә чиксен бакчага, җитте хәзер уйнар вакыт. Алмагачның сүзенә каршы җавабында бала: Юк сөекле алмагачым, уйнасаңдыр сен кала, тукта, сабырет аз гына, и кадерләп алмагач, һич тә уенда юк кызык, дәрсен хәзерләп куймагач. Күп тә үтми бу бала куйды тәмамлап дәрсенә. Куйды бер читкә җыеп дәфтәр, китапны барсыны. Чыкты йөгереп бакчада. Эй, кем чакырды дип мине? Айда, кем уйный? Тамам итам, хәзер мин дәрсенә. Шунда аңғар бик матурлап елмаеп калды кояш. Шунда аңғар кып-кызыл зур алма бердә алмагач. Шунда аңгар шатланып, сайрап җибәрде сандугач. Шунда аңгар баш иделәр бакчага, һәрбер агач